Бу көнне без озак итеп көтеп алдык. Әйе, шатлыклы да, шул ук вакытта бик дулкынландыра да торган көн бүген. Худайдан ялварып сиңа гомерләр сорадык, әнкәй, һәм Аллага шөкер, ул безне ишетә тора. Бүген дә үз котлау хатыбызны сиңа Яңа Зимница авылында гомер кичерүче иң газиз әнкәбез Расимә Усман кызы Насыровага без, балаларың, Сызрань шәһәреннән Назыровлар гаиләсе, кызың Наилә, киявең Илдус, оныкларың Альмира һәм Альберт, Абсаттаровлар гаиләсе, кызың Гөлфия, киявең Дамир, оныгың Диляра, Урта Терешка авылыннан Гимаддиновлар гаиләсе, кызың Галия, киявең Илдар, оныкларың Илсаф һәм Ясмина озын һәм саулыклы гомер теләүдән башлап китәрбез. Әлеге теләкләргә шулай ук Тольяттидан кыдагыең Наилә Гимаддинова, Яңа Мастяктан кыдагыең Мөнирә Абсаттарова да кушылалар. Бәйрәм бездә. Әниебезгә 65 яшь тулды. Катлаулы узган гомер юлларың турында сөйләп китсәк, китап язарлык иде. Ләкин бүген хатирәләр яңарту түгел, рәхмәт сүзләре ишетә торган көн ул. Без 3 балаңны мәрхүмә әткәебез белән яратып үстереп, олы тормыш юлына чыгардыгыз. Бүген 5 оныңның рәхәтен, хөрмәтен күреп, балаларыңның игелеген тоеп, матур картлык кичерәсең. Кызганыч, ләкин ул картлыкта ялгыз канат кагасың. Алтыныбыз безнең, йөрәгебез җылысы, күңелебез тынычлыгы. Барысы өчен мең рәхмәт укып синең алдыңда тик түбән генә башыбызны иябез. Мең яшә Раббым, туган авылыбызга кайтып, туган йортыбызга кереп, синең белән серләшеп, табыннар артында бергәләп җыелышып, янәдән балачакка кайту мөмкинлегеннән аермаса иде. Әни бәгърем, син кояшым минем, синең өчен яшим дөньяда. Син диеп мин иртән күзем ачам, синнән башка тормыш юк миңа. Әни диеп тибә бары йөрәгем, синең өчен һаман мин балаң. Гомерем дә жәл түгел бит сиңа, бары яшәгенә күз алмам. Беләм, күп китердек хәсрәт, йөрәк белән күңелең елады. Әни бәгърем, барысы өчен синнән тезләнепләр гафу сорадым. Әни җаным, син ташлама безне, без бит синсез яши белмибез. Синсез безгә берни кирәк түгел, дөньяны синнән башка без күрмибез. Юбилеең безгә олы бәйрәм, шатланышып килдек, җыелдык, синең назлы кочагыңа кереп, матур итеп кунак без булдык. Раббым, авырсынма гомер бирүеңә, яшәт безнең өчен кылыңны. Сиңа саулык сорап күкләргә ул күтәрәмен әнкәй кулымны. Күз яшьләрем булса, сөртеп алып юатасың биреп киңәшең. Кытлы булсын, мубарәк булсын ул ошбу түгәрәк булган 65 яшең. Әбикәебез, безгәмени инде синең туган көнеңдә моңаеп утырырга. Килгән саен, синең өеңнән без елап кына таралышабыз. Чөнки бер дә синең янәшәңнән китәсе килми. Иртә белән торып төрле ашлар пешереп, безнең уянганны көтеп аласың. Бишебез 5 төрле холыклы булсак та, барыбыз белән дә уртак тел табасың. Синең янда шул кадәр җылы, хәтта салкын кыштагы көннәр дә җәй көннәре сыман сизелә. Безнең туйларны күрергә дә сиңа насыплар кылсын. Бел, безнең өчен син дөньяда иң ягымлы, иң кадерле, иң яраткан, иң назлы әбекәй ул. Баш яулыгын каплап, намаз укый, дуга кылып соңлап утыра. Безнең дә бит газиз әбиебез 65 яшен тутыра. Сорасагыз, нинди үзе диеп, озак уйламыйча әйтербез. Анардан да матурырак, якынырак бүтән әбиләрне белмибез. Аш суга да уңган, гөлләр сия, безне яратып мунча чаба ул. Я бер Раббым, 100 яшеңә кадәр исән генә бер ук әби бул. Әникай, барыбыздан да матур музыкаль бүләкне дә кабул итеп ал. Без сине нык яратабыз.
kebek durmuş köklerine, enkey kuşukların uçura. Balakayım nişlep yürü deyip, bizning üçün haman burşular. G'azizen keysinin yürekkeyin, köpümen asıqam жылы сыйдырған. Oralarda şoqырымнар bulsa da, көңіл білән сиңа сыйынам. Ғазизен кейсинің yürekkeyin, көпімен асыqam жылы сыйдырған. Oralarda şoqырымнар bulsa da, көңіл білән сиңа сыйынам. Bizning üçün көпіме күрдің әнекей, ауыр шоқлар үшін рәнжіме. Синнен ғазиз, синнен қадірлірек, бір кім юқ бит бізге бұ жерде. Ғазизен кейсинің yürekkeyin, көпімен асыqam жылы сыйдырған. Oralarda şoqырымнар bulsa da, көңіл білән сиңа сыйынам. Көңіл білән сиңа сыйынам. Расимә Усман кызы Насырованы 65 яшьлек юбилейлы туган көне белән бүген бер туган апалары Электросталь шәһәреннән Рәшидә Усмановна бала аныклары белән, Яңа Зимницадан Разия Усмановна һәм Хадиша Усмановна бала аныклары белән, бер туган абыйсының балалары Мәрьям, Илмира, Иршат, бер туган сеңлесенең балалары Рушан һәм Ирек гаиләләре белән котлыйлар. Валитовлар гаиләсе, әтиебез Усман һәм әниебез Майза яшәгән йортта бүген инде берәү дә юк. Әни кадәр балалары булса да, гомер агышы барыбызны да төрле якка таратты. Күбебез бу дөньяны да ташлап китеп өлгердек. Ләкин без бер кайчан да бер-беребезне онытмыйча, гомере буе үз туганым дип акталып яшәп киләбез. Бүген арабыздан беребез үз юбилеен каршылый. Расимә сеңелебез, апабыз арабызда да тик бер генә шундый. Ул бик кеше күңелен күрә торган, кеше хәтере саклап, үзенең соңгысын бирергә дә хәзер торган юмарт кардәшебез. Гомере буе барыбызга да хәленнән килгән кадәр ярдәм итеп яши. Шөкер Аллага, аның картлык көннәре бик куандыра. Аллаһ Тәгалә кушкан юлдан гына атлап, намазларын калдырмыйча, уразаларын тотып, садакаларын биреп яши ул. Аның балагынлыклары бүгенге көндә иң олы байлыгы. Авыр тормышы, җыерчыклар булып йөзендә ятсалар да, ул безнең хылкы буенча көрәшче. Бар авырлыкларында җиңеп чыгып, әле безне дә яшәргә энди ул. Кадерлебез, котлыйбыз юбилейлы туган көнең белән. Сиңа чын күңелдән исәнлек, саулык, тыныч картлык, озын, гыйбадәтле гомерләр телибез. Без барыбыз да сине бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Бер туганнар бит без, бер туганнар. Бер анадан туган балалар. Янәшәңдә туганнарың булса, гомерләр дә җиңел баралар. Соң бер туган апа-сеңелләр без. Уртак һәрчак серләр, киңәшләр. Апа-сеңел генә түгел. Тормышта без ышанычлы, ныклы иптәшләр.
Бер үк безнең йөрәк сулышлары, гомер буе шулай булсачы, туганлыкның изге җепләре дә мәңгелеккә ныклы калсачы. Нинди рәхәт яшәү дөньяларда туганнарын көтеп торганда, сагыш килсә, шатлык килгәндә дә, күңел хисләреңне тойганда. Котлы булсын кадерле без юбилеең, сиңа бирдек теләк бәйләме. Синең генә түгел, бу бит әле бар кавымыбызның матур бәйрәме. Хөрмәтле Расимә Усмановна, бар туганнарыгыз исеменнән матур җыр яңгыратабыз. Кабул итеп алыгыз. Яшәп булмый ялыгыз гына, кирәк безгә якына. Күңелләрнең түреләреннән үтмәсенләр салкыннар. Туган өчен кирәк, без бер-бөтен булыйк димәк. Күңелләрнең түреләреннән чыга бит ул шул теләк. Dünyanın künləri türlü, var şadlığı qayğısı. Dilməsin bəğiri bizini, yuğaltılar aşısı. Tuğan üçün kirək, biz bir-bütün buluyq demək. Күңелләрнең türlərindən çığa bit ol şul telək. Бергә без бит көчле, иңне-иңгә куйганда. Матур уйлары белән яшәп, күңел җырлап торганда. Туган өчен кирәк, без бер-бөтен булыйк димәк. Күңелләрнең төрләреннән чыга бит ул шул теләк. Расимә Усман кызы Насырованы матур юбилейлы туган көне белән чын күңелдән кодагыйлары. Яңа Кулатка авылыннан Фирүзә Фәтхул кызы Сыражева бала аныклары белән. Түбән Кама шәһәреннән Равил Фәтхул улы Назыров гаиләсе белән. Иске Кулатка бистәсеннән Гөлшат Фәтхул кызы Мухаммедова да үз гаиләсе белән котлыйлар. Кадерле, хөрмәтле кодагыебыз,
Инде 24 ел без бер-беребезгә кодагый дип хөрмәт һәм ярату белән эндәшәбез. Шөкер Аллага. Нинди генә авыр көннәр аркылы уссак та, гомердә дә бер-беребезгә күңел әрнетерлек, рәнҗетерлек сүзләр әйтмәдек. Синең уңганлыгың, тырышлыгың, сабырлыгың, тормыш сөешәнлегең, гадилыгың үстергән балаларыңда да чагыла. Бүген инде син әйткәнчә бәхет өчен күп кирәкми. Иртә күзең ачып, исән-имин уянып, бала-оныкларыңның хәерле иртә теләп, барысы да әйбәт дип әйтүләре җитә. Шунардан Ходай айырмасын. Саулыкта, исәнлектә, бары бәхет шатлыкка теренеп яшәсәң иде алда да. Кешегә никадәр генә яшь тулса да, аның күңелендә булган саннары бары бер башка. Сиңа без күңелеңдә һаман 30да булып калырга телибез. Авыр эштә хезмәт итеп, югалткан саулыгыңны яңадан тутырып булмаса да, бүгенгедән мәхрүм булырга язмасын. Бергәләп, аралашып алда да яшәп килик. Кодагыйга 65 тулды. Бәйрәм белән котлыйбыз. Аңа дип изге теләкләр, ихлас күңелдән юллыйбыз. Алтын көздә тугансың син, җылы нур, кояш булып, яшә алда да кодагый бәхет шатлыкка тулып. Аяк кулың сызламасын, нык йөрәккәең типсен. Алмаштырып юбилейны алда башкасы килсен. Гомер юлыңның саннары алмашып артып торсын. Бар якыннарың җыелып, күркле табыннар кырсын. Бәхетле бул, теләгебез кырыштай саулык кына. Бу дөньяда бик кадерле, бик олы байлык кына. Хөрмәтле Расимә Усмановна, юбилей тантанагызны бизәп, кабат сезнең хөрмәткә җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Теләкләр җыйган бәхетле минутларым, сине якын итеп килгән күпме дус туганнарым. Туган көнең белән кадерлем, көнҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем, көнҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем. Күзгә күренми усада гомер дигән хәзинә. Үткәннәрдән тик язларым сәлам юлласын сиңа. Туган көнең белән кадерлем, көнҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем, көнҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем. Яшәгәндә барда кирәк, хәләл булсын тапканың. Җыр юллап сине котлаудан күркәм бүләк тапмадым. Туган көнең белән кадерлем, көнҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем, көнҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен. Көнҗеләргә тиң